Сәлем, минем дусларым. Без сезнең белән бүген кара бүрек рәсем ясарбыз. Сез рәсем ясарга әзерме? Мин әзер. Әзер булсагыз, башлыйбыз. Үзебезнең яраткан шөгылебез рәсем ясарга керешербез. Кара бүрек ясар өчен кара маркерны алабыз да, алдан әзерләп куелган кагаз битенә зур гына түгәррәк сызабыз. Бу кошның гәүдәсе булыр. Хәзер инде башын ясыйк. Охшамаган дисезме? Ашыкмагыз, хәзер аңларсыз, дәвам итәбез. Менә монда койрыгын ясыйбыз. Инде томшыгын да ясап куйык. Анысы менә шушылай ясала. Биредә түгәрәк белән без күзен ясыйбыз. Кирфекләр истибез. Менә бит, кош рәвеше керде бит рәсемебезгә. Хәзер канатлар ясасак, бөтенләй яшап калачак. Дулкынлы сызыклар белән каурыйларын күрсәтәбез. Койрык очындагы каурыйларны менә шушындый сызыклар белән билгелибез. Инде аягын да ясап куярбыз. Бармакларын сызабыз. Балалар, кара маркер белән буяп куйсагыз да була. Хәзер әйдәгез, икенче аягын ясыйк. Гәүдә артыннан ул кыскарак булып күренә. Инде күз өлешенә керешик. Күзнең уртасына шушындый түгәрәк ясыйбыз һәм аны икенче бер кечкенә түгәрәк калдырып буяп куябыз. Рәсем ясалып бетте. Хәзер буяу өлешенә керешик. Кошның түшен буй башларбыз. Без аны менә шушындый кызыл төсле итәрбез. Кара бүрекләр бик тыныч кошлар, үзара бик тату яшиләр. Хәтта башка кошлар кебек җимешен талашмыйлар. Әмма ялары янына дошман якынайса, алар чын сугышчыга әйләнәләр һәм беренче булып һөҗүмгә ташланалар. Күрәсезме, нинди матур, ачык кызыл төсле булды безнең кара бүрекнең түше. Миңа шый. Инде томшыгын кызгылт сары төсле идек. Шәмәхәт белән башның өске өлешен буйыбыз. Кара бүрек җырчы кошлар рәтенә керә. Ул йорт шартларында да, читлектә дә яши ала. Әмма шуны исә тотарга кирәк. Читлектә яшәгән кара бүрекләрнең гомере 1-2 елга кадәр кыскара. Канатын һәм койрыгын да шундый ук шәмәхәт төскә буярбыз.
Гәүдәсенең өске өлешен бағалар. Мин зәңгәр су сыйык зәңгәр төскә буярга киңәш итәм. Кабат кулыма кара маркер алам да, аның тымшыгына менә шушындый тишек рәсем ясыйм һәм гәүдәсенә дулкыннар сызып чыгам. Әйдәгез әле, без ясаган кошның авызына миләш ботагы каптырыйк. Аларның ул иң яратып ашаган ризыклары. Миләш өлгергән вакытта көтүләре белән очып киләләр дә, күз ачып йомганчы ашап очып та китәләр. Җимешләрне инде без әлбәттә кызгылт сары төскә буярбыз. Ә калганнарын куя казал итик. Булдымы? Бик яхшы. Кабат кара маркер алабыз да кара бүрекнең яшәү тирәлеген билгелибез. Шулай ук кар бөртекләре дә ясыйбыз. Ник дисезме? Кара бүрекне бит кыш көне генә очратырга була. Нәкъ менә кышлар җиткәч кенә ул кеше яши торган җирләрдә күренә башлый. Ә җәй көнен исә ул куе урманнарда ерткыч кышлардан яшеренеп уздыра. Менә без сезнең белән матур купшы зирәк кош рәсемен ясап куйдык. Хәзер инде сау булашсак та була. Хушыгыз!